Алдагы кутлау сәламебезне без хөрмәтле милләттәшебез Давыдова Алсу Таһир кызына юллыйбыз. Бүген 14 февраль көнне ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны уллары Раил, Риналь, кайнатасы Равил Алиевич, канигәшләре Иркә, Илмира гаиләләре белән, әнисе Мәзидә Шаги Султановна, сеңлесе Эльвира балалары белән, энесе Илдар гаиләсе белән кутлап, жылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балам, газиз әниебез, сөекле киленебез, хөрмәтле апабыз 1974 елның 14 февралендә Иске Кулатка районы Масеевка авылында якты дөньяга аваз сала. Гүзәллеге шәшкәләргә тиң булган сөеклебез кечкенәдән үк бик җитез, тырыш, уңган куллы кыз булып үсә. Шуңа да уңышлы килеш мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең пешекче, кондитерлар хәзерләүче училищесына укырга керә. Кулына дипломын алып, яшь белгеч туган авылына кайта. Шунда ул үз мәхәббәте, газиз әтиебезне очратып, матур гаиләсен кыра. Татулыкта һәм олы мәхәббәттә без ике улларын олы тырышлык куеп тәрбияләп үстерделәр алар. Безгә хәлләреннән килгән кадәр тәрбия һәм белем бирергә тырыштылар. Кызганычка каршы, газиз әтиебезнең пар канатының гомере кыска булды. Зур югалту кайгысын кичергән әнкәйнең төннәрен мендәрләр юешләтеп елаганын, көндезен бер генә дә кәефсез йөрүе аңлатты. Тик ул көчле шәхес булып, без балалары өчен алга таба карап яши алды. Бүгенге көндә ул хөрмәт иткән кайнатасы Равил Алиевич белән бергәләшеп яшәп килә. Газиз әнкәебез, киленем, кызыбыз, апабыз Алсу. Киң күңелеңә дөньяның барлык гүзәллеген сыйдырган, ачык йөзле, ярдәмчел, туган җанлы, сөекле әнкәебез. Һәр вакыт гадел, тырыш һәм безгә, якыннарыңа олы киңәшче дә, сердәшче дә булдың. Туган җанлыкка, яхшылыкка һәр чак синнән өйрәнәбез. Олыларны олы, кешеләрне кеше итә беләсең. Һәр кемгә игътибарыңны, киңәшләреңне бирәсең. Пешергән ризыкларың телене йотарлык, һәм өстәлең һәр вакыт шул ризыклардан сыгылып тора. Ишегеңне атлап кергән һәр кешене якты йөзең белән каршы аласың, тәмле чәең белән сыйлыйсың. Безнең йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне фәрештәләр хуплап торсыннар. Күңелең һәр чак шулай көр, җаның тыныч булсын. Гомеребезнең нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз син. Еллар үткән саен, күңел һаман да әле синең назыңа омтыла. Синең барлыгың, җылыңны тоеп яшәүбезгә көч бирә. Кадерле, газиз кешебез, сине олы гомер бәйрәмең белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә исән сау булып, газиз балаларыңа, туганнарыңа терәк, ышаныч булып, тынычлыкта яшәргә язсын. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Котлы булсын әни туган көнең. Матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге төшсен син үстергән һәр бер балаңның. Хөрмәтле Алсу Таһировна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Аккан сулар кебек, әле генә идең яшьлектә. Моңсуланма гомер көзең җиткәч, шал чәчләрең бигрәк килешә. Гүзәл чорың гомерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеяң белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырың.
татлы җимешләре бүген сиңа терәп тормышта янәшәңдә дуслар туганнарың сакланырлык синең язмышка Güzel şırın ömrüm urtası Altın teslim attır bir şırın Юбилейің білен құтылап сыйла Бөлек болсын әлі бұл жырың Güzel şırың бәхет ағашыңның Җимешләрен татыр вакыты Яшә җирдә изгелекләр